калган иң борынгы йорт дип әйтергә була хәзер безнекен. Менә бу нигезне элек бит инде теге арурак хәлле кешеләр таштан салырга тырышканнар. Аннан соң теге узакка дип инде уйлап шундай максаттан чыгып та инде менә астаның подвал салынган. Без аны кладовой дип йөртәбез инде. Элек анда йоклаганнар җәйкене. Аның теге уңайлыклары булган инде безне күрә һәм инде кирәк теге кадерле әйберләрне саклаган. Янгыннан куркыну максат, янгыннан саклану максатында 19 гасырда салынган 1887дә таш подвал. Бу йорт салынган 1910да. Ул инде бик шул хәл ичендә генә. Менә шулай без аны саклап торабыз инде. Ахырга хәтле дигән шикелле. Мен авылга килгән вакытта авылның тарихы, менә мин белгән менә бу елышның тарихы ул бу җирдә түгел, Баландыш белән Икрадагы Юкалик дигән урыннан башлана. Юкалик дигән урында хәзер аның әзмә күп мәзләре сакланган. Шунда урнашкан булганнар алар һәм авылның безнең беренче исеме Кеше Мишә. Һәм ул Мишәнең ягында урнашкан булган. Без аны Юкалик дип йөртәбез. Анда элеккеге истәлекләрдән калган күн заводы урыны. Biz аны Күни атауы дип йөртәбез инде. Күни атауы ни өчендер калганы? Күн атауы дими Күни атауы дип әйтә. Анда сыер эшкәрткәннәр. Иван Петров дигән кешенең анда булган шул үзенә күрә завод дип әйтәләр инде. Елга 400 сыер тиресе эшкәрткәннәр һәм 4 наемны яллы эшче эшләгән. Менә шушы бер мәгълүмат билгеле. Аннан соң елышның тарихында аның бик теге кирип калган елышның тарихы үткәннәрдән шул керәшен чоры белән инде бик гыйбрәтле вакыйгалар белән тарихка безнең фәнгә кирип калган, фән бәйләнешенә дип әйтим инде. Истәлекләр шуның белән бәйле. Алар карыйлар. Күбесе менә мин белгәннәре, мин өйрәнгәннәр 19 гасырга карый. Кайчан авыл чукындырылган, бу әйбергә төгәл генә мәгълүмат юк. Галимнәр фикеренчә менә мин укыганнардан чыгып анда элекеге мәсәлән священникларның анда керәшен миссионерларның язмаларынан чыгып караган вакытта алар әйтәләр инде Пугачевтан соң чукындырылган дип әйтеп. Пугачевтан соң ул хәрәкәтне бастыру рәвешендә булган ул менә шуннан соң Пугачевтан соң алар кирәмәттән шушында төшеп утырганнар. Бу халыкны булай гына җиңеп булмый дип әйтеп, монда чиркәү төзергә булалар инде. Чиркәү төзелеп җитә 1869да. Ул 300 кешене сыйдыра торган чиркәү була һәм ул инде приход менә монда ничә авылга хезмәт итә. Якын тирәдәге авыллар шушында киләләр службага. Ул төп ачыга үзе буйсына чиркәү. Менә шулай иттереп, елышның инде рәсми рәвештә теге православныйлар дигән бер чоры башланып китә. Һәм ул чор бик каты көрәшләр белән бара инде ул алга таба. Бик дәһшәтле вакыйгалар белән халыкка бик авыр була. Чөнки халык үзенең төп масса тота үзенең ислам динен. Шул ук вакытта ул тышкы яктан яшәргә тиеш була, үзен керәшен итеп күрсәтергә мәҗбүр була ул. Менә бу аңа бик авыр була, бу кешене рухи яктан бик каты изү. 20 гасыр башында инде алар рәсми рәвештә исламга яңадан кайталар. Беренче рус революциясеннән соң 1905 елгы рус революциясеннән соң инде дин иреге бирелгәннән соң менә ул мәчет төзелә инде бездә 1907 елда мәчет төзелә. Аңа хәтле дә ул мәчет официаль мәчет булмаса да аның үзенең төрле йортларда яшен рәвештә гыйбадәт кылып балаларны Коръән нигезләренә өйрәтеп, менә андый эш бара бездә, тукталмый ул. Яшерен муллалар була, алар эзәрлекләнә, ләкин шуңа карамастан бу тормыш тукталмый. 19 гасыр ахырында 1897 елында бу авылда 800-гә якын кеше яшәгән. Менә бу төп урам һәм менә булган яңадан тегендә өстә урам, анда 21 хуҗалык булган менә бу тауда. Әнә аларның эзләре хәзер күренеп тора инде. Кылчыкларында җыямый. Менә буларның бит булар әле буялган сар әрән каралары бар. Каралары киеп чыга. Алар тагында борынгы дип әйтәләр. Әнә аның узыгы да бар үзенә күрә. Менә язу юк микән дип карый кайбысында шунда.
көчтем инде 1966 жылғы. Армиядан соң ауылда қалдым, тракторда эшләдем Беларуста. Беларусьта эшләдем да, хәзер фирмада тегермәнче булып эшләдем, хәзер. Шунда эшләп торам. 87 елның 27 март көнне өйләндек. 3 балабыз бар. 2 малай, 1 кыз. Олы малайның 1 малай, 1 кыз. Кызның 3 кызы бар, Аллага шөкер. 5 онагыбыз бар. Менә хәзер 35 ел булды бригадир башлаганыбызга. Действительно, бу гел мин моның әйберләрен, материалларын җыеп килдем, әкренләп. Шушында бакча ясыйм дип монамаса точно. Тегермәчләр инде бөтенесе Уфалла арбалары, менә Уфалла тегермәчләр буларны кешеләрдән җыйдым инде. Хәзер инде менә быел дигән шикелле бөтен чыгарып, шулай дип ясап куйдым. Әле тагын бар әйберләр алар берсә, сукалар, ниләр, аларында ясап куясы бар. Элек аяк астында уйнап яткан вакытта кирәк түгел иде. Хәзер әйбер беткәч, җыябыз инде бер әзгенә нәрсә тапсак, шуны эләктерәбез тизрәк. Мен bu негізде 62 жылының 16 мартында туғаны менне. Мен bu үйге біз 62-де түсірген үй, bu үйге біз көшкеніміз туғаштайында мына шушы үй 60 жыл. Бұнда тудым, оқыдым, 79-ға 79-дан мектепні бітіргеш тілешеді шоферлыққа оқыдық. Соннары 80-да колхозда эшләдем, 80-де біз армияға кеттік. Сабадан көбейгенбіз. Bizne Ашхабадқа 8 малай ләктік. Біз Ашхабадқа бардық. Ашхабадта 8 Сабадан 8 районнан 8 кішек, 8-ні bizne бүләп 3 жерге бүлділер де. Ушепкіда біз 3 сержантскийға ләктік. 3-біз артиллерияға, 3-біз БМПға. Onları bizne şundan Uşepka'dan su sıra zabınға жіберді. 8 bizne Mehmetqi şəhərə Qazanğa. Мен Şavlığa gitkenim. Şavlıda 35 yıl zavodda işledim. 55 yaşta pensiyaya çıkıp Töbürt'қа qaytdıq. Töbürt, həlib Töbürt'ta yaşab yatıb şu şau. 8 yıl boş тұрғаш, bunlara qaytdıq. Havayda qaytdıq. İdə ауылдары хәтерәк. Түшкәшінде ауылға qaytdық. Туғанlarını жейіп, bütün туғанlarını жейіп, мұнда тағын аш үткәрді. Келін кішіні көрсетірге керек. Мен мүслим кішісі Ирақтан келген дегендей Шалыдан қайтып, міне қайтқанға 13 жыл болды енді мартта, Аллаға шүкір. Өзімнің әнке білән ешеп жатабыз. Міне иптешім қайтқанға 5 жыл, әлі ол зауытта эшләп жүрді енді. Пенсияға шыққаш ол да қайтты. Маллар астырап, бүзіліше тырышып ятабыз. Шушы ауылның табиғатына, оның матурлығына, кішінің әйбәтлігіне, кішілері бик әйбәт. Міне шуңа бик те нишек дип әйтим инде ұшып дигәндә кайттым. Бик сөйнәм кайтканга, Аллага шөкер. Менә үз көнебезне үзебез күрергә тырышып, бүтән җирне яңартып, абзарлар, яңа мунчалар салдык, башка бүтән ниләр яңарттык, теплицалар алдык, бакчаларыбыз бик зур. Пешән җире дә үзебезнеке байтак малга җитә, ел әйләнәсе кыш буена дигәндәй. Менә шулай итеп шушындай шишмә сугына эчеп ятабыз. Иң мөһиме минем өчен шишмә суы бик тә яратам. Суы шундый йомшак. Аны нәрсә дип әйтергә инде. Кайтасы килгән кеше авылга кайтсын, бик тыныч, бик рәхәт. Юллар салдылар. Бүтән мөмкинлекләр бар. Кая чыгып китсәң дә юл булгач, төрле яклап рәхәтләнеп йөрергә була. Менә бик тыныч, бик рәхәт авылда яшәү. Үземә бик ошый, кайтканга менә бик тә сөйнәм. Ярый кайтканмын, иртәрәк кайтасы булган икән димен инде.
2004 елның 28 январында Йылыш авылына келін болып түштім. Шул елдан башлап 29 январ күнні клубқа ішке кірген насип болды енді меңа. Клубта кіші yok еді. Шуннан башлап мына әлхамдулилlah эшләп мәтәшәбез. Авыл үсә, Аллаға шөкер, авыл бетә, юллар булмый хәзер дип. Кеше калмасын дип бик борчылып яшәгән иек. Бүгенге көн Аллаға шөкер, юлларыбыз да бар. Мәчетебез бик матур мәчет салынды, клубыбыз да эшләп килә. Кибетебез менә Аллаға шөкер, кибетебез дә бар. Менә ФАП та бар име, авыл халкы өчен яшәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Саулыклардан аермасын, авыл халкы белән бик әйбәт эшлибез, Аллаға шөкер. Нинди генә бәйрәм узсак тагын бар бәйрәмдә дә булышалар. Балаларыбыз да үсеп китте, хәзер балалар күбәйеп китте. Бер заман балалар минем кичкенә малайым, бер генә бала калганы, балалар юк дигән иек. Менә 2 күрше гаилә шәһәрдән күченеп кайттылар, авылның табигатына кызыгып. Авылга кызыгып кайттылар, авылыбыз бик матур. Менә келин булып төшкәннән бирле инде авылда балалар сабан туй уздырабыз. Шул балалар сабан туйы минем балалар шул 4 яшьлек тирәсе булса, 2003-2004 еллар тирәсендә уздырыла башлагандыр инде балалар сабан туйы. Башта балаларны гына уйнаттык. Аннары өлкәннәрне дә уйната башладык. Авылда зурлар сабан туйы булмаганлыктан. Көтеп торалар, барсы да Аллаға шөкер бек күңел итеп уздырып барабыз. Менә Сызылыптылар ата туған якының таңын. Бигрәк якын жанга авылның шул чагы. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Җилләренә каршы килә йөгерәсе, балачак сукмакларын иркәләп сөясе. Туып үскән нигез ерактан күренә. Шул мәлдә күңелгә җылылык бөркелә. Яшәүләре рәхәт туганнар булганда, әти әни сагынып балам диеп